Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатинова таба койбыр темалар турында. Автобуслар сатып алу мәктәпләрне һәм балалар бакчаларын төзекләндерү, территориаль иҗтимагый үзидарә һәм хоккейны үстерү чолда шәһәр советы утырышы узды. Эшчеләр, тракторлар һәм башкалар шәһәрдәшләргә мәйдан янында нәрсә көтәргә. Саргылт кызыл стеналар өр яңа төскә керәчәк. Шул ТВның ребрейдинги дәвам итә. Шәһәрдәшләрне нинди үзгәрешләр көтә? Татарстанда яшәүче 32 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда коронавирусның тагын 12 яңа очрагы теркәлде. Бу соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 28 майга Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 21392 очрагы теркәлде. Аларның 18344 терелгән, 41 узган тәүлектә. Тукай районының Калмаш мәктәбендә эвакуация үтте. Бәхеткә бу гадәттән тыш хәл түгел, тренировка. Казанның 175-нче гимназиясендә берничә укучы һәм укытучының атып үтергән фаҗигадан соң Татарстанда куркынычсызлык чаралары көчәйтелде. Калмаш мәктәбе тикшерүне үттеме, юкмы, тулырак алдагы материалыбызда. Сәгать 10 укучылар сыйныфларда дәресләр бара. Дәресне янгын сигнализациясе үзе. Эвакуация башлана. Укучылар моның өйрәнү эвакуациясе икәнлеген белми иде. Балаларда курку хисе күзәтелмәде. Аларга гадәттән тыш хәл очрагында ни эшләргә икәнлеге турында дәресләр үткәрелгән. Мәктәпкә куркынычсызлык чаралары көчәйтелгән. Наряду с вахтером школы также во время учебного процесса ведут дежурство учителя по приказу. То есть у учителя, которого свободный урок, они дежурят вместе с вахтерами, то есть усилен пропускной режим в школу, запрещен проход всем посторонним лицам, то есть в школу могут пройти только ученики и сотрудники школы. Товарищ директор, 6 класс, на уроке было 9 человек, и выгулило 9 человек. Учитель Вазеев Светлана Фаритовна. Тукай районының Калмаш мәктәбендә 122 укучы белем ала. Алар 2 минут или 8 секунд эчендә эвакуацияләнде. В здании имеется, значит, 8 входов и выходов. Все находятся в открытом положении. То есть в случае эвакуации, да, они все рабочие, не заколоченные. Также при эвакуации действия персонала, также учеников, были оценены на общую оценку отлично. Мондый планнан тыш эвакуацияләр хәзер Тукай районының барлык 24 мәктәбендә дә үткәрелә. При проверке, естественно, комплексной проверки всех школ вопросы некоторые возникали, рекомендации уже все структуры какие-либо, если есть как бы отклонения там или что-то, как бы небольшие недочеты, если имеются, но это работа, они практически быстро очень устраняются. Укучылар үзләре мондый чаралар үткәрүнең мөһимлеген аңлый. Казанда булган фаҗигадан соң бик игътибарлы һәм сак булырга кирәк ди алар. Өстәвенә бу уку елында соңгы тренировкалар, алда җәйге каникуллар. Лилия Гатина, Александр Кощеев, яңалыклар. Автобуслар сатып алу, мәктәпләрне һәм балалар бакчаларын төзекләндерү, территориаль иҗтимагый үзидарә һәм хоккейны үстерү. Шәһәр советы утырышында Чаллы бюджетының өстәмә керемнәре билгеләнде. Моннан тыш шәһәрнең шәхси секторында 6 яңа урам барлыкка киләчәк. Тагын икесе озынайтылачак. Тулырак алдагы материалыбызда. 2021 елга бюджетның гомуми кереме 10 миллиард сум булыр дип фаразланан. 234 миллион сум өстәмә керемне шәһәр җәмәгать транспортын үстерүгә, автобуслар һәм трамвайлар сатып алуга юнәлдерү турында карар кабул ителде. Депутатлар Мәләкәс Аръягы микрорайонында яңа трамвай тармагын проектлауга 20 миллион сум акча раслады. Трамвайная ветка пройдет, начиная от, будем говорить так, и ориентира Макдональдс, известный. Потом идем по Сармановскому тракту, потом идем на улицу Фоменко, вдоль первой дороги, и выходим на проспект, на пересечение мимо Эссена, мимо парка, и выходим на пересечение с главной дорогой. Бюджетның өстәмә керемнәре мәктәп һәм балалар бакчаларын ремонтлауга, территориаль иҗтимагый үзидарәләр грантларына, шәһәрне төзекләндерүгә, шәһәр хоккей командасы ярышларына бару өчен тотылачак. Мы в этом году строим 3 новых детских сада и 2 школы. До нового финансового года, до 1 января 2021 года нам эти объекты нужно содержать. Зарплата, питание 2 школ, детских садов, все другие моменты. Поэтому дополнительные средства опять идут
туда же. Эшмәкәйгә кадәр юл сузу өчен газ заправкасы станциясын сатып алуга тагын 7 миллион сум тирәсе акча бүлеп биреләчәк. Юл полосаларын 4-кә кадәр киңәйтәчәкләр, яктырту баганалары барлыкка киләчәк. Или выкуп газозаправочной станции у «Газпрома». Вы не думаете, что мы стали настолько богаты, что мы уже покупаем автозаправочные станции. Речь идет о строительстве новой дороги. Выезд на Азмюшкино, четырехполосное движение, 2 полосы на выезд, 2 полосы на въезд. Утырышта медицина өлкәсенә дә игътибар юнәлттеләр. Читтән килгән табибларга шәһәр бюджетыннан 200 мең сум, республика бюджетыннан 800 мең сум акча түләнәчәк. Лилия Гатина, Елена Камалова, яңалыклар. Мейда янында берничә атна дәвамында җир эшләре бара, әмма бу урында нәрсә төзеләчәге билгеле түгел. Шундый сүзләр белән Чаллы кайнар элемтәсенә битараф булмаган чаллылар мөрәҗәгать итте. Аларның сүзләренә караганда 12-21 йорты каршында техника эшли, әмма объект паспорты юк. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Бирдә төзелеш эшләре инде берничә ай бара дип сөйли Чаллылар, әмма аларга әлегә кадәр Раскольников урамында нәрсә сафка басачагы билгеле түгел. Әлегә урын кибетләр һәм хыймалар белән әйләндереп алынган машиналарны юл читендә калдырырга туры килә дип билгеләп үтә шәһәрдәшләр. Я считаю, что для данной местности здесь постоянно собираются молодые люди, то есть нужно место, где парковать машины. Янәшәдә генә Табиев яр буе һәм мәйдан урнашкан, анда һәр вакыт халык күп, бигрәк тә бәйрәм көннәрендә. Чаллылар бу урында автостоянканы төзекләндерерләр дип өметләнә. Парковка здесь очень нужна, так как даже вечером приезжаем на набережную, машину совсем некуда поставить, приходится в соседние дома оставлять. Постоянно же проводятся мероприятия у нашего города. Стоянка нужна, я считаю. Это же зона отдыха у нас тут. Тут нужны и скамейки, и, может, какие-нибудь беседки. Исегезгә төшерәбез, элек бирдә машина кую урыны бар иде. Әмма республиканың монополиягә каршы федераль хезмәте идарәсе күрсәтмәсеннән соң шәһәр башкарма комитеты килешүне үзде һәм урын янә буш калды. Безнең чыганаклар хәбәр иткәнчә, бирдә чыннан да бушлай парковка ясарга телиләр. Аны Сабантуйга ачарга планлаштыралар. Лилия Гатина, Александр Кащеев, яңалыклар. Тиздән Чаллы ТВ танымаслык дәрәҗәдә үзгәрәчәк. Дүшәмбе көнне үк сез безне яңа төсләр белән бизәлгән студияда һәм яңа логотип белән күрәчәксез. Исегезгә төшерәбез, нәкъ сез, кадерле тамашачылар, телеканалның ребрейдингында турыдан-туры катнаштыгыз. Логотип төсләрне һәм телетапшыруларда яңа алып баручыларны сайладыгыз. Көн саен сез төрле мәгълүматларны беренчеләрдән булып бездән ишетәчәксез. Бездәге үзгәрешләр турында сюжетны дүшәмбе көнне 19:20 яңалыклар чыгарылышында күрәчәксез. Чаллы ТВ телекомпаниясе үзгәрә, шул уңайдан безнең студиябызда кызгылт сары стеналар бик тиздән яңа студияга барлыкка киләчәк. Безнең артыбыздан күзәтеп барыгыз. Яңалыклар чыгарылышы көн саен 19:20 сезнең өчен. Исегезгә төшереп узабыз, шәһәрдә COVID-19-га каршы вакцинация дәвам итә. Прививка Россия Федерациясе дәүләт хезмәтләре бердәм порталы, Татарстан Республикасы дәүләт һәм муниципаль хезмәтләр порталы бердәм 122 номеры күп функцияле үзәк һәм поликлиникага мөрәҗәгать итеп ясатып була. Коронавирустан саклануның иң ышанычлы юлы ул вакцина. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. До конца мая прием квалифицированного уролога-андролога в Альфа-клиник всего 300 рублей. Альфа-клиник. 200-3 Завод транспортного электрооборудования приглашает на работу специалистов. Телефон 8 800 700 21 06.